Раз, два, три. Карамалы аучылык хуҗалыгы янәдән кунаклар кабул итә. Балалар квадроциклга тагылган вагонга утырып, табигатьне, күл буен күзәтәләр. Зур кызыксыну белән кыргый җәнлек сыннарын карыйлар. Изге күңелле Риф Әхмәтҗанов ел саен физик мөмкинлеге чикле балаларны үзенең хуҗалыгына җыя. Придумываем разные игры, отдых, катание вот на лодках. Разные, чтобы веселее было им, чтобы запомнилось. Но они тоже, говорят, каждый год ждут нашего, когда мы сюда приехать. Вот поэтому собираемся каждый год. Многие из них не посещают детские сады, школы. Есть многие, которые на домашнем обучении. Но в летнее время мы все-таки родителей настраиваем, стараемся, что данное мероприятие все-таки вывести и показать детям это природу, это чудо природы. Яшьтәшләре белән аралашу мөмкинлегеннән мәхрүм булган сабыйлар өчен мондый очрашуның әһәмияте зур. Алар бик теләп уеннарда катнашалар, аралашалар. 12 яшьлек Данис Курамшинның бәйрәмдә беренче генә катнашуы түгел. Килгән саен биредәге кош-корт җәнлекләргә игътибар итми калмый. Ну, я здесь каждый год сюда ездил. И мне здесь нравится природа, звери, квадроцикл кататься. Ну, в основном все нравится здесь мне. И аниматоры еще веселят. Света Минеева ял итәргә әнисе белән килгән, бәйрәмне оештыручыларга рәхмәтләре зур. Очень много чего незабываемого. Первый раз в жизни каталась на катамаране, никогда не каталась. Первый раз каталась на машине, за рулем была. Вот. Очень прикольно было. Нам все тут очень нравится. Мы тут впервые. Нам нравится природа. Нам нравится вот такая красивая местность. Вот, большое вам спасибо. Теләге булганнар бергәләшеп көймәдә йөзделәр, яраткан мультфильм геройлары белән истәлеккә фотога төштеләр. Бәйрәм ахырында татлы бүләкләр дә алдылар. Иң мөһиме, бу чарада уңай хис-тойгылар, күтәренке кәеф һәм яңа дуслар табу мөмкинлеге. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.